Башка темаларга күчәбез. Без авыл хуҗалыгында яңа үсеш баскычында торабыз. Бу хакта Татарстанның агробизнес кадрларын яңадан әзерләү институты галимнәре белдерде. Татарстан Дәүләт Советы органик продукция җитештерүчеләргә ярдәм итү турында дигән яңа республика законын кабул итте. Ул экологик чиста ашамлыклар җитештерүне күздә тота. Түгәрәк өстәл сөйләшүендә органик игенчелекне үстерү турында фикер алыштылар. Белгечләр фәнни-гамәли хезмәтләрне тәкъдим иттеләр. Әлеге теманы җентекләп тасвирладылар. Туфрак эшкәртү, продукцияны саклау шартлары, иң мөһиме химикатлар, пестицидтлар кулланмау. Яңа юнәлешнең стратегик максаты кешенең сәламәтлеген саклау, табигатьне сауыктыру. Безнең хәзер инде авыл кешеләренә бюджет тарафыннан да акча бирелә. Һәм инде менә шушы без була торган бинада, шушындагы Татарстаннан безнең кадрларны әзерли торган институтында бик зур эш бара. Бу бер генә көндә барган эш түгел, соңгы бер 6-7 ел дәврендә тотраклы эш белән алар инде төрле хуҗалыкларда булып, галимнәр белән очрашып, төрле методологиялар белән хәзер инде үзебездә сертификат алган, чын барлыкка тәңгәл килә торган продукция җитештерә башлады. Безнең җирләребездә мөмкинлекләр бар, менә шушы ризыкны үстерү һәм шушында без үзебезнең шушы ризык, шушы технологияларны, шул таләпкә, шул таләбен бөтен менә аннан әйтергә кирәк, таләпләрен үтәп тормышка ашыру мәсьәләсе бик колай. Монда инде тәҗрибәле безнең белгечләр кирәк. Һәм әлбәттә, монда инде регламентный группалар өйрәтү, аңлату, халыкка иң беренче безгә аңлатырга кирәк. Менә шушындый ризык ашарга һәм шушындый ризыкны җитештергән чиракта кулланучылар булачак.